Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Өзі кіріп кетілді енді өзінше. Мен бұлай айырым тәрбие алмаған, біздің вақытта жоқ ебет. Дін тәрбиесі. Біздің үйде де, әтиян де, ұшанушы менделері, бабайлар, әбейлер барысы, шеркеу менделері, шеркеуге жүріп. Сіз өзіңіз қойсы яқықты зәйнекі деп? Мен туған зәйді. Бір 7 яшьлерде біз шөп кетіп, Нижекамскеде орнаштық. Анда жырақ түгіл генә бар шеркеу. Алабаға районы, Каштенеево деген ауылда шеркеу бар. Міне біз сол шеркеуге жүріп, бізге шүйдірі, бұлай жақында түгіл ол шеркеу. Бұлай жеуге қолса 20 шақырым бізден. Атна сайын кілеуге барып, басып тұрып енді, біздіңше біз айтабыз, үлішлер алып енді, Құдайның изгілігін, дәулетін алып, нәшілі ешәдік. Әнлері Советлар шырында армиядан қайтқаш енді, мен кеттім дін жолы бойынша. Башта семинария, аннары академия деген. Мәскеуде. Шуларны бітіргеш, мені жіберділер башта Мари еліне енді, Волжск деген шықырға. Аннары міне бұл Совет шүрәзірек жұмыла башлағаш енді, өзгерішлер кіре башлағаш, дін тағында өсе башлағаш. Міне Қазан кірешінлері тіләділер өз тілдерінде, өздерінше кілеу башқаруыны. 89 жылына мені мұнда енді көшірділер. Шулай мен келіп шықтым бұл кірешін жолында. Бұлай бір шықта да ойламаған ем, өзімше әзірленмеген ем, мен шулай тұры келдір деп. Шулай болды енді. Мені Қазанға көшін кештен сіз текігін шеркеуіне белгіледілер ме сізні? Башта ол Никольский шеркеу ел. Әлі ол шақта Тихвин шеркеу ол бет 96-дағын ашылды. Біз 89-дан 95-ке қатлы башта болдық Никольский шеркеуде, аннары Петропавлов шеркеуінде болдық. Петр бен Павел шеркеуінде. Әміне 96 жылына ол шеркеуіне кері қайтарға шынды епархия құласына. Аны берділер кірешін шеркеуі деп. Мені білуім шәбекінде сіздің анда кіреулер татар тілінде, ғибадетлер татар тілінде ұза. Мені Қазанда шындай практиканы ашып жіберу ауыр болғандырдыр, меңа қалса жеңіл болмағандыр. Аның бетәлі башы болған бектәлік. Енді 1869 жылына Қазанда шындай кілеулер башқарғанлар. Ол тек Советлар шыры шығып қына, ол тек жұмылған енді, біткен, тұқтатып тұрылғанды. Аңар қарышы тұрғанлар, дәулет қарышы тұрған. Әміне әзірек замана өзгергеш, әкшінің тілегі болған. Мұндағы кішілер, гүл шулай сұрап жүргендер. Өз тілдерінде, өз жылаларын қыларға деп. Шуа көре епархия, мініздің епархия бізді. Шуны күйлегенлер енді. Мені көшеріп мұнда. Өздері әбейлер жиылып, біз бірінші кілеуін башқардық 23 декабрь күнні, 89 жылына. Анда енді 40-лап әбейлер жиылғанары бірінші кілеуге әлі. Аны бітәлі білуші де бік жоқ е. Бұлай қазіргі шықылы любой кішіде телефон жоқ ебет. Әміне шулай бірсінден бірсі біліп, келіп, жиылып, міне шунан тұтынып кетті енді ол. Мен қолғанда, менің тек артыққанда ішімде жоқ. Өзінше өзі өсіп кетті енді. Ауырлық жоқ, мен бұлай шыратмадым, бірінде ауырлықта. Гел бұлышып тұру ғана болды.
халкыбыз да бик теләп кенә шундагы менә безнең хезмәтчеләребез дә инде теге дин хезмәтчеләре гел булышып тордылар. Бер авырлыксыз килеп чыкты. Техничкәвенә әйләнеп кайтыйк әле, ул менә сезгә тапшырганда ул бит инде ташландык хәлдә булган. Шулай инде. Менә ничек җөрәгегез җитеп шуны күтәрергә алындыгыз сез? Кемнәр булышты сезгә? Юк, җөрәк дип инде монда үзеңә масаймыйсың инде, үз кешеңә. Монда халык та синең белән бергә. Аларның теге алар сиңа терәк булып торгач инде. Любой жактан булышу булды. Анда мен әйтәлмим, дәүләт бик булышты дип инде. Шанучылар бигрәк тә көне-төне шунда эшләп, ярдәм итеп үз маллары белән кирәк чагында кирәкле кешеләрне табып, шулай бастырылды. Анда да мин булай теге артык кайгырмадым бер чакта да. Көне җиткән, тиеш булган безгә аны күтәрергә дип инде. Тотындык Ходай булышуы белән. Кешенең булышуы белән. Менә мин белүемчә, ширкәүдәге анда бизәкләрне дә сез үзегез башкаргансыз икән. Менә стозлар булмадымы? Ничек ул менә башкардыгыз сез? Сәбәбе нәрсәдә? Анда мин үзем генә түгел бит инде. Анда остазлар да килде. Безгә Мәскәүдән килеп, менә шул ук стеналарны язып чыктылар инде, рәсемнәр төшереп, тәрәләр төшереп чыктылар. Миңа калганы анысы ул шул лепнина гына. Шуны менә әзрәк эшкәртеп инде. Менә сәләтегез кайдан килә сезнең? Ул бит сәләт, талант кирәк ансына да. Мин укыганда безнең бар шундай бер класс, иконописный дип. Мин анда укып йөрдем. Әзрәк минем булды инде анда өйрәнү, анысы да катнашты. Анда пока менә 8 ел укыганда, анда бар безнең җыру классы, менә бу тәре төшерү классы. Кем кайда керә инде? Мин шулар булай катнашадыр идем. Булай әзрәк ул турга сәләт бар иде. Ярар. Менә без беләбез, әйме, сез бит әле фәнне дә алып барасыз, әйме, бу өлкәдә. Менә өлгерәсез барысына да, субханалла. Яңа закон язылу ничегрәк булды менә? Ул югалган идеме? Моңарчы да бар булган бит инде ул. Монынча ул бар иде, но бөтен түгел иде. Ул бөтен алдан арка хәтле анда 27 кенәгә. Безнең бар 5 кенәгә без. 4 Евангелие и Изге апостолларның эшләре дигән кенәгә тәрҗемә ителгән. Аны электә тотынганнар. Шул беренче сугышка хәтле, шул граждан сугышына хәтле, революция хәтле. Но революция чорында алар барысы тукталган, җугалган, беткән. Шуңа күрә безгә туры килде җитмәгән кенәгәләрне яңадан тәрҗемә итәргә, аннары яңадан бастырырга. Но без аны үзебез генә әйтмәдек бит. Безгә булышты. Безнең бар монда Россия инде җирендә Библия тәрҗемә итә торган обществосы. Аларның анда редакторлары бар, күп шундай ярдәм итүчеләре. Шуларга без бергә эшләдек. Менә 2005 елны инде тулысынча шул жаңа закон дигән кенәгә чыкты. Аннары белүемчә сез бит әле үзегезнеке дә сезнең теге авырлык белән торгызыла, нуля башларга кирәк дип әйтергә кирәк. Сез әле Россиянең башка ширкәүләренә дә булышасыз икән дип ишеттек. Менә алар белән дә элемтәләрне ничек тотасыз? Безнең епархия бит ул Казан гына түгел инде. Элегрәк ул бер менә аны 3-кә айырдылар. 3 булды. Чистай, Әлмәт епархиясы. Менә элек теге бер булганда, керәшеннәр бит берсен белеп иде. Менә безгә киләләр, кенәгәләр кирәк икән, иман кирәк икән. Төрле анда булышу, шулай китте инде, элемтәгә кереп.
біз теге артық динне біреуіне де жүрмедік. Анда өзлерін кішілері табылды, кімдір міне тілеген шул ауылларда, или шул қалаларда шеркеу тұрғызырға мүмкіндігі болған, мал табылған енді. Біз тек қаманда бұлышу ғына әзірек кіне. Артық бізден тұрмай, бірсіде. Менә сездә яшьләр киләме? Менә сезнең эшегезне дәвам итәрдә яшьләр бармы? Аннары бит инде үзегез дә әйттегез, авылларда ачылаймы? Бу очракта мин Татарстанны күздә тотам. Менә дин әһелләре бармы? Өлкәннәрне алыштырырдай, ничек менә бу мәсьәлә ничегрәк? Казанда бар бит семинария. Анда анда укыган кешеләр ни дәрәҗәдә эшләрен дәвам итәләр инде бу өлкәдә дип әйтәсем килә. Анда төрле милләт кешеләре укый бит. Анда бар урысы да, анда чуашы да бар, крешене де. Без менә булай берәүгә дә теге бирмибез инде шундай план, нәсин крешенчә анда башкарырсың дип. Килеп чыга, үзләре телиләр. Килеп чыга шулай, анда бер генә ширкәү анын түгел, бүтән ширкәү, урысча башкара киләү. Мында жақын авыллар булса, ул шунда йөри, безнең андай нидә бар, шундай гадәт. Берничә ширкәүгә йөрүче. Андыйлар да бар. Киләү итәләр. Яшьләр килә инде. Яшьләр килә, яшьләр укый. Уже хәзер булай әле бар ширкәүдә дә үз священниклары юк, үз дин хезмәтчеләре. Менә күрешәдән килеп шулай укып йөриләр. Без менә турым әйләнеп кайтабыз шундай үзебезнең хезмәтебез белән. Күптән түгел менә без йөреп чыктык, менә Чистайда булдык, киләү иттек, Крешенче, Чаллыда, Нижнекамскида, Новошишминский районында, Ленина дигән авылда киләү иттек. Без дә йөрибез үзебез шулай. Турым әзрәк инде искә төшереп уятып да. Татарстан авыллары буйлап әйме? Әйе. Менә крешеннәр дигәннәр 2002 елда халык санын алгандамы тавыш чыкты бит индеме? Крешеннәр аерым милләт булып язылырга теләде. Татарлар моңа каршы чыкты. Менә шул очракта саулы сүзегезне сез әйткән дип беләбез бит. Ничегрәк хәл ителде бу мәсьәлә? Сез бит гомумән тынычлык яклыймы? Без бит инде беренчедән без андый нигә теге политик эшләренә катнашмыйбыз. Безнең эшебез дин эше күбрәк. Дин нәрсә турында өйрәтә? Татулык турында өйрәтә, тынычлык турында өйрәтә. Теге динҗә куптару түгел, все-таки сабырлык да. Без анда мин белмим үземнең теге артык катнашуымны. Анда кем нәрсә кылгандыр инде. Бездә булай тыныч үтте барысы да. Ул язулау да, теге саналу да. Бик тыныч үтте. Менә галим дип тә әйтеп бит инде без сезне әйме. Теге күп укыган, менә шулай да крешеннәрнең чыгышы турында әйтеп китегез әле, тарихы турында азрак. Менә күпләр бит инде әйтәләр, Иван Грозный, Явыз Иван заманында шукындырылганнан килә дип. Крешеннәр иртәрәк, кайберәүләре иртәрәк без булган дип әйтәләр. Менә бу юнәлештә сезнең фикерегез ничтәсе килә? Юк, крешеннәр менә шушы православие дине белән христиан динен кабул алу, ул бит биклектән килгән, ул бәйләнмәгән теге 15нче гомерләр белән. Тик әйтергә кирәк, менә иң шундый теге яктырылып китүе, анысы 19нчы гомердә булган инде. Крешеннәр аерым ширкәүләре, крешен аерым школлары булган, театр, газет чыгару. Анда әзрәк крешеннәр теге бик үсеп киткәннәр инде. Аңар хәтле менә теге дин тәртипләре инде. Алар теге бер чамага гына инде. Теге менә кемдер килгән, кемдер әйткән, өйрәткән, кемдер аңлаган, кемдер аңламаган. Ул бөтен аң керә башлаган, менә үз телеңдә киләү башкара башлагач. 19нчы гомергә хәтле үз телебездә безнең киләү булмаган. Тәрҗемә итү булмаган. Без менә шуның өчен бик теге тау итәбез инде. Менә бу Ильминскийның эшләре безгә бик күп булышты.
Анын нелери инде иптешлери Василий әти, бүтәннәр, тәрҗемә итеп нихәтле. Алар бик күп тырышканнар. Без хәзер алар шешкәнне җыючылар гына инде. Ул шешелгән, ул үсеп чыккан. Вот. Хәзер ул заманда 50 ширкәү булган безнең. Безнең хәзер 34 ширкәүдер инде. Бу татар телендә Иә. Татарстанда 34. Иә. Элек 2 монастырь булган, ирләрнеке, хатыннарныкы. Безнең хәзер андый юк. Барысын да булдырып булмый. Нихәтле безнең көчтән тора инде, безнең кулдан килә. Без тырышабыз, үзебезнең бу гадәтләрне күтәрергә инде. Менә кабер укыдыручылар диләр бит инде, әйме? Иә. Менә еш мөрәҗәгать итәләрме? Булай, сирәк була инде. Бик күп түгел. Аның нәрсәсе бар. Без үзебез дә бик димләмибез алай ук. Кайбер чакта кеше кабин куя да уйлый үзенчә, менә инде нигез, төпләнде барысы да. Әзрәк турып, әзрәк берсенә әйләнеп, аннары да кылабыз кабинне. Сразу менә язылышу артыннан кабин кую. Алай да була, анысы бик сирәк инде. Булай күбесе килә инде, менә гомер иткән инде, бергә яшәгәннәр, аннары кабин куялар тоже. Менә ул бала чумылдыр, анысы инде почти сразу бала тугач инде. Сезгә керәшеннәр генә киләме, әллә руслар да киләме, ничек? Бездә керәшеннәр килә. Без беләбез, сез бит инде 8 бала әтисе дә әле. Менә 8 бала аз түгел. Менә аларны да тәрбияләргә кирәк бит әле. Килгән кешеләрне генә түгел. Ничегрәк вакыт табасыз? Алар сезнең тирәдәме, әллә ничек тәрбиялисез? Юк, аларның бит инде үзләренең ризыклары белән туалар инде. Алар өчен мин бик артык кайгырмыйм. Алар булай бердә ким түгел, берәүдән дә ишле, анда саймы, әзме, аңа карата барысы урынына килгән, киемнәре дә бар, ашаулары да бар. Мин инде үзенчә ширкәгә таба аларны булай стрим инде үземчә. Минем кызлар күбесе ширкәүдә укып, җырлап йөриләр. Анда кичкенә малайларым, алар да ширкәүдә кем укып, кем анда көләүгә катнашып, шулай йөриләр. Аларга күрсәтелә, ирексезләп, сезнең бүтән җулыгыз юк дип, без алай куймыйбыз, андый планнар бирмибез кешегә. Хатыныгыз турында да әйтеп китегез әле, без беләбез бик шибәр ханым. Иптәшем минем Нижнекамск районындан, Шебия дигән авыл. Ул хәзер авыл юк инде, ул хәзер урам гына калды. Лек бар янды да. Бергә менә гомер итәбез инде 85 елдан бирле. Безнең дин буенча безнең бер ирнең бер генә хатын була. Шуңа күрә бөтен көчеңне түгәсең да гаиләне сакларга. Җәмәгать таралмасын, тырышабыз. Ике жактан. Шуңа күрә бер көй барысы бара. Онуклар 3 онук бар. Менә без мөселманнарда бит инде дин белән тәрбияләү җиңелрәк баланы диләр. Менә сездә ул ничегрәк? Юк, сезнең күрнәкне күреп үсәләр инде алар. Юк, дин бит ул әлләнди бер җөк түгел бит ул. Аны менә күтәреп йөрергә авыр дип алай әйтеп булмый. Безнең кенәгәләрдә әйтелгән, анда Алла улының Иисус Христосның сүзе: "Минем дә җүгем дә җиңел". Ул бит язык эчендә яшәү кешегә авыр. Менә язык кылу, үтерешүләр, талашулар, анда урлашулар, менә шундый тормышны башкарып бик авыр. Син татулык эзләп, үзең эзлисең, Ходай белән аралашу, иман уку, ул бит авыр җөк түгел бит ул. Ул кешегә менә андый исәп килгәндә, андый исәп булганда, все-таки аны шахши исәпләр килми башка.
Шуңа күрә кем динге дин жагына стерелә инде или атыла, анын әшәкелек кыларга вакыты калмый. Шуңа күрә без ул турга әйтәбез дә, кеше дини кеше булса, аның өмете күбрәк. Вот. Аның буш вакыты юк. Вот. Нишләп кайда үземне куярга дип. Бигрәк тә без менә әйтәбез инде, булай бит, менә 6 көнеңне эшлисең, бер көнең Худайга булырга тиеш. Значит, ширкәгә җиргә тиеш инде. Ул да бит кешене һаманда булай тәрбия бирә. Вот. Шуңа күрә мин ул турдан кешегә ул авырлык китерә дип уйламыйм. Ул кешегә ул асат, җиңел, бигрәк тә күнегеп киткән кеше бездән даже аера алмый. Әйтәләр уна үзләре аякты үзе тартып тора. Күңел үзе прямо стрәп тора. Вот ширкәүгә таба, кләүгә таба. Вот шитәсе килә анда. Бергә кеше күрешә, анысы да әле бер бәйрәм. Вот. Бар менә шундый хәл, гомер күрешмәгән кешеләр шунда кләүдә күрешәләр. Вот ул үзе бер бәйрәм бит кешегә. Менә берләштерү дидек бит инде, керәшеннәрне берләштерү. Мин беләм сезнең ширкәү янында яңа бина анда ачыла, анда керәшеннәр үзәге булачак икән. Менә ничегрәк аталачак, аның дөрес атамасын ничек? Анда нәрсәләр күздә тотылачак, нәрсәләр башкарылачак? Ну анда диннән башка инде барысы да башкарылачак. Анда менә бу җыру, бию, керәшеннәрне бөтен гайрел-гадәтләре бөтенесе шунда үстерәчәк инде. Вот. Һаманда керәшеннәрне менә ул бит әйтергә ул диннән башкары булгач инде, ул общественный шундай, халык жагыннан, культура, вот. Анда кенәгәләр бастыру, анда музей, менә шундай жактан булачак ул. Вот. Аллаһы булса кайчан ачылырга ниятлисез ул бинаны? Ну анда не бар уже, ул инде менә октябрь-ноябрьләрдә ачылырга тиеш, аны эшләре бетеп. Ну ничек булып чыгар, мин анысын булай белмим. Ул бит безнең кул астында түгел, ул бит менә безнең ширкә ул аерым ширкә бит инде ул. Ул бит дини керәшеннәр өчен. Монысы тәки керәшеннәр өчен кемгә, ну безнең булай динсезләр юктыр дип мин уйлыйм. Но кемгәдер күбрәк күңелгә бара. Җырулар, биюләр. Мәдәни яктан. Да шундай жагы. Шуңа аларга тоже бер шундай площадка, урын очрашырга булачак ул. Бигрәк тә шулай туры килде, капма карышы, бер жакта ширкәү, урам аркылы шул үзәк бик тә әйбәт. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.